Хәерле кич. Бүген мәңгелек тема катнаш никахлар турында сөйләшергә булдык. Бу сорауга нинди чорда кайсы яктан килсәң дә фикер сөреше бер үк булырга тиеш кебек, әмма нечкәлекләр дә бар. Әйтик, соңгы җанисәп нәтиҗәләре буенча 10 елда татарлар саны 600 мең кешегә кимү, шул исәптән татарларның башка халыклар белән кушыла бару аркасында да килеп чыкмады микән? Шулай да хәзерге заманда катнаш никахлар гадәттән тыш күренеш дип кабул ителми. 2010 елгы җанисәп нәтиҗәләре буенча Россиядә катнаш гаиләләр өлеше 12% тәшкил итә. Бу күрсәткеч үсәчәкме? Катнаш гаиләләрдә нинди балалар тәрбияләнә? Бер гаиләдә 2 тел, 2 дин, 2 гадәт яши аламы? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Бүген сез тапшыру дәвамында үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Катнаш никах дигәч, иң беренче чиратта без инде дин ягыннан карарга күнеккән. Шуңа күрә кыскача гына әйтеп узыйк, хәзрәт сүз сезгә, кайсы очракта безгә, татарларга, мөселманнарга катнаш никахларга керергә ярый тәртибе ничегрәк? Әгәр дә ки без тел мәсьәләсен калдырсак, әгәр дә без мәдәният мәсьәләсен калдырсак, чөнки алар да бик зур һәм бер гаиләдә кушылу, ул бик яшьләргә бик авыр булырга мөмкин. Шуңа күрә дин ягыннан караганда Аллаһ Тәала рөхсәт итә. Әлбәттә, җегетләргә карап, әгәр дә ул мусульман җигет икән, ул яки мусульман кызын, яки Аллаһ Тәала әйтә әһлүл китаб, ягъни шул насара һәм яһуди кызларын алалар, ләкин никахын укытып, әти-әниләрдән рөхсәт сорап, ике якта Фатихасын биргәч кенә никах укыла. Кыз тарафыннан анда катгый рәвештә Аллаһ Тәала нәрсә ди? Кыз бала ул фақат мусульман җигетенә генә кияүгә чыга алачак дип, шунда гына никах укыла алачак дип. Әгәр дә ул җигет мәсәлән башка милләттән, башка диндән, ул никах вакытында әйе, мин мусульман, ла илаһа иллаллаһ дип әйтә икән, ул вакытта әлбәттә без никахларын укыйбыз. Бүген мисаллар белән сөйләшик. Мәсәлән, Ләйсән ханым, сез яһуд кешесендә кияүдә, һәм сезнең 4 балагыз бар. Менә моңа кадәр яһуд кешесенә яки анда башка милләт кешесенә кияүгә чыгармын дип уйладыгызмы? Яшь вакытта татар гаиләсендә, мөселман гаиләсендә тәрбияләнеп үскәндә, андый уйлар урыска кияүгә чыгам, яһудка кияүгә чыгам дигән уйлар керми дә, якында килми инде ул. Чөнки татар мөхитендә яшәп, татарча җырлап, татарча эшләп, яшәп күз алдына китерә торган түгел. Әмма дә ләкин менә тормышта төрле хәлләр була име? Менә бүгенге көндә Ләйсән, син тормышыңны үзгәртер идеңме? Татар кешесенә, мөселман кешесенә кияүгә чыгар идеңме дип сорасалар, минемчә, мин катгый рәвештә җавап бирәм. Минем ирем кебек мөселманнарны хөрмәт иткән һәм аларның мәсәлән минем әни Хаҗия, ул безгә килгәндә дә аңа булган игътибары, аңа булган мөнәсәбәте, минем абыйларга булган мөнәсәбәте, балаларга булган карашы, миңа татарча сөйләүне тойма һәм дә шул вакытта үзе кызым, улым дип эндәшүе миңа бүтән беркемдә кирәк түгел. Менә карашы мөнәсәбәте әле билгеле булмаганда, әти-әниегез, якыннарыгыз кабул итә алдымы? Каршылыклар тумадымы? Юк. Минемчә, минем тормыш иптәшем Евгений, ул беренче карашта, беренче күрүдә безнең гаилә әгъзаларының мәхәббәтен яулап алгандыр дип уйлыйм, чөнки ул чыннан да үзен мөселманнарга карашы әйбәт икәнен күрсәтеп, үзен дөрес куя белгәндер дип уйлыйм. Юк дигән әйбер булмады. Бик кызыклы бер фикер әйтте. Әгәр дә менә хәзер татар мөселман иренә чыгар идеңме дип сорасалар, һичшиксез юк дип әйтер идем дигән сүз. Безнең коллективта да бар андый карашлы кешеләр. Татар ирләренә караганда, мәсәлән, руслар күпкә игътибарлырак. Алар күпкә итәгатьлерәк дип әйтүчеләр, мәсәлән. Юмартрак. Мин гафу итегез, Альберт, сүзегезне бүлдерәм. Мин алай дип әйтә алмыйм, чөнки минем абыйлар бик игътибарлы, бик итәгатьле һәм анда бернинди дә татар кешесе ул усал дип әйткән сүз түгел, юк. Әмма дә ләкин, мәсәлән, соңгы концертта гына да концерттан соң чыккач, миңа бер зур улы абый мондый сорау бирде. Ләйсән, кайчан яңадан Сөләйманова булырсың инде дип. Алла сакласын, Ходаем язмасын, Сөләймановлар үзләре үрчетсеннәр.
Мин инде хәзер бүгенге көндә Ветрова һәм Ветрова булып яшим дә, Аллага шөкер. Тагын бер мисал, менә сез шулай ук. Сезнең ирегез искә төшерсәгез, кайсы милләттән? Беренче ирем инде озаклап торган ирем Пакистаннан иде, Пуштан милләтеннән, икенчесе инде Гарәп милләтеннән, ул Мәгриб иленнән инде, Алжирдан була. Мөселманнар, ләкин татарлар түгел бу очракта. Мин кечкенәдән шулай тәрбияләндем, фильмнар карап инде, әнием дә ярата хинд фильмнарын, кара тутлы кешеләр ошыйдыр миңа. Менә ул конкретный инде. Татарларның да бик ак булмаганнары бар инде алар. Әмма миңа ул яктагылар шамады. Хәзер карала башладылар татарлар. Элегрәк аклар иделәр, нишләптер менә соң карада карарак тутлы кешеләр безнең барыска килде татарлар. Ошавы бер хәл, әле алар белән яшисе бар бит. Менә сез әгәр мин яшь чагымда киткән булсам, менә шул илгә бәлки мин күнегеп яши алган булыр идем. Инде хәзерге вакытта мин Алжир иленә дә китергә җыенмыйм. Монда мин рәхәтләнеп ул халык белән яши алам. Аларның мин беренчедән культураларын өйрәндем. Хәзер өченчегә гәүгә чыксам да мин рәхәтләнеп башка бер мөселман илдә иргә чыга алам, рәхәтләнеп яши алам. Әмма үземнең илемдә. Аларча мин пешерә беләм. Мин шәрык кухнясын бәлки Аермасы нәрсәдә? Барыбер дә менә татар ирләре бар. Беренче ирем бөтенләй мине эшләтәсе килмәде. Идә тотып алтыннар алып кына киендереп кенә яшәде. Икенче иремдә шулай хатын кызга менә кул күтәрми, матур итеп сөйләшә. Әгәр мин кызып китсәм дә, ул килеп, җылмаеп, килеп үбеп мине тынычландыра. Менә шунлыктан кабанып китмәүе белән икенчесе менә миңа ошый. Хатын кызга мөнәсәбәт. Менә шунлыктан һәм араларны җайлаштыра белә торган халыклар алар менә, ул як халыклар мәсәлән. Әлегә теге промежуточный дип әйтәләр бит әле. Нәтиҗә безнең татар хатын-кызлары үзләре басып тора алган милләт вәкилләренә күбрәк күз төшерә ахрысы. Бәлки безгә ир кеше хозяин булу җитми торгандыр, хуҗалык кирәктер. Без күбрәк татар хатыннары кушканны тыңларга өйрәнгән. Әлбәттә акыллы ир булса. Бездә тагын бер шундый үрнәк гаиләдә тәрбияләнгән героинябыз бар, ул Диана исемле. Аның әтисе урыс, әнисе татар. Мин бу гаиләне бик яхшы беләм һәм аның әтисе шуның катлык милли җанлы кеше дип әйтсәм, татар авылларын бик ярата иде, татар мәдәниятен бик ярата иде, телебезне бик ярата иде. Һәм син дә менә Диана татарча бик матур сөйләшәсең. Диананың ике баласы да татар гимназиясендә укыйлар. Берсе татар гимназиясендә укый, икенчесе әле кечкенә. Диана, менә син үзеңне татар итеп саныйсыңмы? Мин үземне татар итеп саныйм. Һәм әтиең каршы түгел иде менә татарча сөйләшкәнгә, үзеңне татар итеп санаганга. Юк, әти бер кашан да каршы булмады. Без әни белән гел татарча сөйләшергә тырышкан, әни минем белән сөйләшергә татарча тырышкан иде. Ул каршы килмәде бер кашан да. Менә син әйткән идең инде, ул бер үзе бездән башка да туганнар янына, татар авылларына да кайта иде. Шунда әбиләр белән үзенчә татарча сөйләшергә тырышкан иде. Күп сүзләр өйрәнеп бетте инде ул. Бер кашан да каршы килмәде. Ни өчен татар гимназиясына бирергә булдың балаларыңны? Минем зур теләгем бар иде. Балаларым туган телдә иркен сөйләшеп аралашсыннар дип кенә түгел, милләтнең мәдәниятен дә яхшы белсеннәр дип. Татар гимназияләрдә балалар, алар башка балалардан аерылып торалар. Чөнки алар тырыш, тыйнак, и шунда мин бик күп игътибар бирдем менә татар мөхите. Шул менә татар мөхиттә булган өчен шулайрак менә, безнең теләге шундый булды инде. Монда өстәп шуны әйтеп узасы килә, барбер да танышлык булгач, Ләйсән, сезнең шулай ук мисалыгыз бар. Сезнең бала шулай ук татар гимназиясендә укый? Юк, татар гимназиясендә түгел. Татар классында дөресрәк. Татар классы дип әйтсәк, дөресрәк булыр микән? Ул полилингвальный класс дип оешты. Быел 1нче класска укырга бирдек без 3нче балабызны. Ветров Руслан Евгеньевич һәм татар теле көчле рәвештә өйрәнелә торган класс дип. Безнең класста бары тик югары Русланда бу гимназия. Безнең класста бары тик 11 бала бүгенге көнгә. Алар арасында
Яковлева, Аделина, Злата, барысы да гел бер Мәриямыбыз бар, инде гел татарша Мәриям дип әйме, Мәликәбез бар. Әмма дә ләкин татарча гына сөйләшкән гаиләләр бөтенләй юк дисәң дә ярый, катнаш гаиләләр. Шунсы кызганыч. Безнең параллель тагын 2 класс бар. Һәм Шып-шын татарлар балаларын шунда бирделәр. Безнең класска түгел. Сезнең инде әзер класс бар, ләкин Безнең беренче мәртәбә шундый юнәлештә беренче мәртәбә татар классы ачылды югары Ысланда. Гимназиядә тәртипле, акыллы, барда матур киенгән, махсус формадан йөриләр. Һәм укытучылары татарча сөйләшә. Безнең анда мәктәп директоры татар кешесе. Һәм махсус хәзинә исем дип аталган өстәмә рәвештә балалар өйрәнәләр шушы татар җырларын, татар биюләрен. Безгә ошый. Һәм шул безнең класста чуаш балалары да бар. Ата-аналары үзләре теләп, менә шушы класска сыйныфка бирделәр. Роза, сездә безнең татар һәм удмурт гаиләсеннән, әнигез татар, әтиегез удмурт. Сездә гаиләдә ниндирәк тәрбия булды? Кайсы якка күбрәк тартым булды? Кечкенәдән менә мин авылда туып үстем бит инде, әнием татар, әтием удмурт милләтеннән. Моның бер начарлыгында күрмим мин. Менә тыңлап торам инде, үзем татар тел укытучысы буларак та. Бер кызык хәлне генә сөйләп үтәсем килә. Безнең авылыбыз күп милләтле халык. Авылга поп килде. Чумылдырга. Хәзер балалар жүгерешәбез инде, күңелле бит инде, кызык. Чумыласы килә. Әбиләр инде кутырталар. Шуннан шундый хәлләрдә булды. Әнисе фермада эшкә киткән. Малайны алып барып шумылдырдылар, әни ризалыгыннан башка инде. Бик ул әнинең хәле бит инде искиткеч менә аңлап булмый торган. Минем шул вакытта әти акыллы фикер бирде. Кызым, 18 яшың тулсын, менә шуннан соң үзең карарсың диде. Әби әйткән сүзе кызыктыра, теге барасы да килә, балачага бит инде. Бүтән кеше булганда. Әйе. Менә шул вакытта хәзер генә аңлыйм мин аны, бер-берсенә хөрмәт, ярату булган. Һәм дөрес итеп менә юл күрсәтә белгән әти миңа. Без катнаш никахлар һәм татарлык, динилек дип җиңсез гына тотынган идек. Барысы да алай гына җиңел хәл ителә торган әйбер түгел икән. Рекламадан соң дәвам итәрбез. Эфирда Тояну нуктасы тапшыруы, без туры эфирда эшлибез. Рекламага китер алдыннан без инде бер никадәр сезнең менә тарихлар белән танышып чыктык, дини карашны да белдек. Инде психологка мөрәҗәгать итәсебез килә. Менә яшьләр бер-берсен ярата икән, әмма төрле милләттән икән, менә аларга гаилә курганда нәрсәне истә тотырга кирәк. Мәсәлән, алар психологка мөрәҗәгать итәләр икән. Менә сез нәрсә дип әйтер идегез? Мин инде безнең менә гаилә керү һәм саклап калу үзәгенә күбрәк инде татар кызлары киләләр. Алай катнаш никахлар белән инде татар кызлары безнең гомумән барысы да аларның шундый шартлары, алар татар егетләре белән генә танышырга ризалар. Менә катнаш никахларда нинди проблемалар туырга мөмкин? Менә 1, 2, 3 Барбер алар бар бит инде. Әйе, әлбәттә катнаш никахлар ул бит инде башта, мәсәлән, ир-егет мәсәлән, яшь кенә гашык була башка диндәге, башка милләттәге кешегә, хатын-кызга яшь кенә, һәм аланда әле бик тирән уйламый дин турында, үзенең милләте турында, һәм алар никахлашалар. Аннан соң инде бераздан соң бу гашык булу вакыты уза, һәм шундый бераз проблемалар барлыкка килә башлый. Күзләре ачыла, кешенең акылы арткан сайын, яше арткан сайын ул үзенең барбер милләтенә тартыла башлый, үзенең дине турында уйлана башлый, һәм шунда инде менә шул проблемалар килеп чыга башлый инде анда. Ул инде шул бала туудан тотынуга, инде балага исем кушудан алып, аннан соң балага нинди дин өйрәтү, нинди тел өйрәтү сораулары һәм башка шундай проблемалар килеп чыгарга мөмкин инде. Ләкин килеп чыкмаска да мөмкин күрү. Килеп чыкмаска да мөмкин. Гафу итегез, исемегезне Гөлия.
Сез мөгаен кеүдә түгелдер. Кеүдә эш балам бар. Эш балаңыз бар, субханалла, бигрәк матур яшь кыз. Менә киләчәктә дә матур иттереп балаларыгыз да бәхетле булып яшәсеннәр. Минем бер кичкенә генә момент, бер юлысы безнең группада, гел группалар бар бит инде укуда, бер группадаш кызым яза. Минем бер генә теләгем бар, минем кызларым, улларым бары тик татарларга гына кеүгә чыгып, татарларга гына өйләнсеннәр иде. Мин моңа җавап бирәм. Кызым һәм улым бәхетле булсын дип телә. Татарларга гына кеүгә чыксын дип теләмә. Кем булса да, кеше булсын. Аның акылы бар икән. Ирең белән уртак сүз салып сөйләшә беләсең икән. Димәк, исемен дә куша беләсең. Димәк, җайлаша да беләсең. Кирәк вакытта йомырка буйысың, или күпкә әйтәм сездә ничек әйтәләр. Буйысың. Кирәк вакытта матур иттереп корбандаш аласың. Ул менә мәсәлән мин үзем алып баручы буларак бик күп катнаш туйлар эшлим. Бик күп. Ул катнаш туйлар күбрәк гел Сездә бездә уңай тәҗрибә күрәбез, әмма ләкин бар бит тәҗрибәләрдә. Килүчеләр бар, безнең мигә аерылган кешеләр дә килә бит инде. Алар әйтәләр, менә мин кияүгә чык өйләнгән идем. Мәсәлән, татар мөселман егете өйләнгән булган христиан рус кызына. Шулай ук гарәп егете дә өйләнгән булган рус христиан кызына. Әмма икесе дә түгел инде анда ничә очрак аерылышканнар. Алар калган. Минемчә, бу аерылышулар характердан тора. Диндән дә түгел, милләттән дә түгел. Менә шул характер турында, хәзрәт, без монда икәү генә. Мин карап торам да, мин әйтәм, катнаш гаиләләр булса да, әгәр дә әни кеше татар икән, ул гаилә 100% менә шул татарлыкка, мөселманлыкка бурылып бара ахырысы. 100% булмаса да, әмма 90% шулай. Бу гаиләдә барбер дә инде безнең халыкта теге муен дигән төрле якка бургалый дигән шул хатын-кыз булган. Аллаһ шөкер, шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля менә монда бик уңай мисалларны күрәбез бит. Хәтта менә алардан сорасаң, балаларыгызның исемнәре ничек? Олы кызга хәзрәт белән исем куштырдык Айжан дип, теге в паспортта Ветрова Айжена. Айжан, Индира. Татар кызлары булдыралар бит. Индира. Гускова Диана Леонидовна, Гарипова Диана Леонидовнага әйләнде, һәм аның кызы Зәйнәп. Булат дип исем куштым икән. Булат исемле Тимур Булат менә. Татар канын тамчысы кергән икән, ул Алла бирсә гаилә татар булыр, балалары татар булыр. Шуңа күрә менә җегетләргә дә әйтәсе килә, кемнәр татар җегетләре башка милләт кызларны алда икән, шунда да менә шул мисалдан күреп уялмасыннар, үз теленнән, үз диненнән, үз тәртипләреннән уялмасын, чөнки җегетләр әзрәк без әле юл бирәбез шул. Менә кызлар юл бирмиләр. Хәзрәт, менә егетләр дип әйттегеме, егетләргә дә сүз бирик әле. Аннар дәвам итәрбез. Минем уйламча, катнаш никах булырга мөмкин. Йөрәккә әмер бирмәсең дип тә әйтәләр. Шуның өчен гореф-гадәтләр аерылып торса да, чын мәхәббәт булса, барында җиңеп чыгып, бер-береңә ялашып, яшәп буладыр дип уйлыйм. Тарих узганын, гореф-гадәтләрен сакларга тели икән, димәк, алар менә шулай килештереп баласына менә шундый син мәсәлән, синдә ике милләт, ике халык каны ага, һәм инде әлбәттә аңа ике телне өйрәтәчәк, ике мәдәниятне өйрәтәчәк, һәм инде әлбәттә бала шуларга ярып яшәячәк. Монда әлбәттә катнаш никахлар шундый туктатылмас билгеле бер шундый күренеш. Аңа карашны бераз үзгәртергә кирәк дигән фикерем бар инде. Бер канан булган, ягъни инде ике татар кушылган гаиләләрнең шулай күпмесе аерылып һәм ярыктагырак алдына калган күп очраклар бар. Шул вакытта ике кеше төрле милләттән була икән, гаилә кора икән, әйтик, әлеге дә баягы урыс белән татар икән, алар арасында шулай күпме мисал бар. Татар теленә дә, урыс теленә дә ихтирам бер төрле, татар телендә санлыйлар бу гаиләдә, урыс телендә санлыйлар. Әйтик, татар халык артисты, татар халык шагыйре, ягъни инде халык язучысы исемен йөрткән күпме затның, мәсәлән, гаиләсендә балалары татарча сөйләшми, татар телен санламый, андый мисаллар да бик күп. Кешесе мөһим яхшы булсын, иманлы булсын, әгәр дә гаиләдә ике иманлы кеше яши икән, ләкин аларның милләтләре төрле икән, монда бернинди куркыныч юк дип уйлыйм.
Менә бу өйләнмәгән егетләрнең фикере. Өйләнгәч үзгәрер әле. Үзгәрмәс. Соңгы сөйләгән җегет белән тулысынча килешәм. Бер-береңә хөрмәт булганда, ике дин дә бер үк гаиләдә, бер үк йокы бүлмәсендә сыеша дип уйлыйм. Чөнки нинди ихтирам белән һәм нинди хөрмәт белән карыйсың бер-береңә һәм тамырларга дип әйтик. Тагын бер кызыклы статистика бар. Менә ирләр белән хатын-кызлар арасында теге сораштыруларны алып барган вакытта ике төрле нәтиҗә килеп чыга, төрле чыганаклар төрлечә күрсәтә. Берәүләр әйтә, ирләр теләбрәк катнаш никахларга керә дип, икенчеләр әйтә, хатын-кызлар теләбрәк дип. Ләкин монда миңа калса ул халыктан да тора. Әйтик, чеченнар, ингушлар кебек халыклар, алар бөтенләй дә катнаш никахларга бик теге ябык, йомык тора торган кешеләр. Бу уңайдан безнең татар халкы советлар чорыннан ук статистика буенча, мәсәлән, беренче урында руслар һәм украиннар арасында катнаш никахлар, руслар белоруслар, руслар яһудилар һәм руслар татарлар. Бу инде шул вакыттан ук килә һәм безнең халыкның ниндидер бер төрле әллә ачыклыгы инде, әллә дөнья күргәнлеге. Иң яхшы кеше булсын дип әйтте, иң мөһиме. Бәлки шундадыр безнең проблема, без анда милләттәш түгел, фикердәш, яхшы кеше эзлибездер. Әйе, менә мин бит инде 10 елдан артык яучы булып эшлим. Әле бер генә очракта да башка милләт белән кушылган гаилә минем барлыкка килмәде әле. Аралаштылар, әмма ул нигә өлешкә җитмәделәр. Әлбәттә, иң беренче чиратта кешенең характеры бер-берсенә яраклаша белүе һәм бер-берсенә хөрмәте беренче урында тора. Менә бер көн җитәр, без даже менә бу теманы сөйләшмәбез дә. Чөнки шул кадәр хәзерге вакытта катнаш никахлар күбәя бара. Иң мөһиме дин бергә булырга тиеш, бер дин булырга тиеш. Сезнең шуңа игътибар иткәнегез бармы? Бүгенге көндә, мәсәлән, татарлык һәм урыслык бөтенләй дә әһәмияте булмаган катламнар да бар. Әйтик, алар берсе татар, берсе урыс булып, икесе дә үзара инглизчә сөйләшеп, бөтенләй өченче төрле дин тотып, үз мөхитләрендә яшәргә мөмкиннәр. Бу дөнья күләм таралган әйбер. Хәзер теге мөселман дине, христиан дине дип кенә бүлә торган түгел, бараның башка төрлеләре дә кем әйтмешли. Менә ул юл да бар бит әле. Монда бит инде шулай бөтенләй татарлык калмый дигән сүз. Мәсәлән, һәркемнең үз юлыдыр инде ул. Менә һәркем үз юлын сайлый бит инде ул. Дөнья матур, дөнья ким, һәркемгә дә менә урын җитә дип уйлыйм. Минемчә, моны туктатып кала торган түгел. Әгәр утырып еласак та, кычкырып килсәк тә, нишләсәк тә, нинди генә эмоцияны күрсәтәк тә, без моны туктатып кала алмыйбыз. Чөнки статистика шуны күрсәтә. Әйе. Менә мәсәлән, минем апамның кызы Испаниядә кияүдә. Аның тормыш иптәше испан егете, ике балалары бар, Рауль һәм Алихан. Шулай ук исемнәргә килсәк тә, сезнеке дә, безнеке дә телгә ятышлы. Алар икесе дә, Менә сезнең гаиләдә, сезнең әнигез татар, әтиң рус, нинди каршылыклар килеп чыкты? Бездә мин каршылыклар дип хәтерләмим. Менә хәзер үзем басып торам, шунда уйлап, менә мин рус милләтеннән ире белән тора алыр микән идем. Менә күз алдыма китерә алмыйм. Тора идем микән? Юк. Менә чөнки минем үз ирем белән картайгач, бергә намаз басырга теләгем бар. Бергә менә татарча сөйләшеп, тәмле мәтрүшкәле чәйләр эчеп, бәлешләр ашап. Әйе, менә хәзер минем шундый фикер туды. Дин турында сезнең бик матур фикер бар. Әни кияүгә чыккач та булгандыр инде, менә әби удмурт милләтеннән булган бит инде ул, аның көткән инде ул үзе малае инде, удмуртка әйләнсен дип инде. Менә әзрәк шундый каршылыклар булып алды, ләкин әти менә дөрес итеп үзен куя белүе һәм шушы проблема ничектер менә шишелде ул, күренмәде дә ул безгә. Без аны ничектер уңай якка бурып җибәрә алдык. Менә әби безгә үзенең милләтеннән җырларын, биюләрен өйрәтәдер инде ул, сөлгеләр чигәргә, бәйләргә. Курамел әби инде әни ягыннан инде ул татар, артык теге дини дә булмаса менә үз йолаларын күрсәтә белде инде. Менә без начарлыкны мин күрә алмадым. Бу гаиләдә үскәндә бит инде. Гел әнинең влияниесе Яхшы яктан менә шушы этәргеч булып баруы. Ничек дип әйтим? Бүгенге көндә менә әтием удмурт милләтеннән 50 яшендә татарча җырлар яза башлады. Гел менә татарлыкка тартылабыз. Роза, рәхмәт сезгә бик зур. Зур рәхмәт.
Кызганычка каршы, туры эфирның вакытлары бик тиз узып китә. Шулай да халык мәкаләләренә генә мөрәҗәгать итсәк тә, өлешеңә тигән көмешең дип әйтәләр. Аннан соң инде киленнәр турында әйтәбез икән, кайнана туфрагында ярала дип әйтәләр. Шулай булгач, үз нәселебезгә, үзебезнең гаиләбезгә яраклы, жүнле кешеләр булсын да, алар безнең нәселне үрчетсеннәр һәм безнең балаларны дөрес тәрбия белән үстерсеннәр дип кенә телисе кала. Альберт, әмма хисләр мантыйкка бирелми. Шуңа күрә сез сөйгәнегез башка милләттән икән, аның милләтен хөрмәт итеп, үз милләтең турында онытмыйча яшәргә, өйрәнергә кирәк булачак. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Менә шулай бетте дә китте.